Гүлкен авылында яшәүчеләрнең олысы кешесе чуаш телендә диктант язу өчен парта артына утырдылар. 16 октябрь көнне 2 дистәдән артык авыл кешесе республика акциясенә кушылды. Сегодня у нас 16 октября проходит республиканская образовательная акция «Диктант на родных языках народов, проживающих в Республике Татарстан». Мы пишем диктант на чувашском языке. В нашем диктанте принимают участие все желающие, мы объявили об этом. Үз белемнәрен сынап караучылар арасында Елизавета Куринова да бар иде. Чуваш кызы буларак, ул туган теленең язмышы өчен бик борчыла. Дома надо разговаривать с родителями по-чувашски. Они русский знают уже. Вот это самое главное, мы все вот эти года уже переживаем, что наши дети, внуки скоро превратятся в колонии. Какая нация будут они? Гырыф-гадәтләрне саклап калу максатыннан биредә чуваш фольклоры дип исемләнгән түгәрәк алып барыла. Җитәкче Раиса Казакова балаларның теләп йөрүләрен, туган телгә карата ихтирамын күреп сөенә. Гүлкен авылында 300-дән артык кеше гомер итә. Төп гомуми белем бирү мәктәбендә 16 укучы укый. Әти-әниләр соравы буенча 21 елдан укыту программасына чуваш теле дәресләре кертелә. Дәресләр башлангыч сыйныф укучылары өчен атнага 3 тапкыр укытыла. Мила, салам. Милли эшсин. Милли эшсин. Наша деревня с давних времен, деревня чувашская. И здесь сохранены глубокие традиции чувашского языка, чувашских праздников. И это нужно сохранить. Вот с такой целью мы и начали изучать чувашский язык. Быел Гүлкен мәктәбе Татарстанда яшәүче халыкларның телләрен, горыф-гадәтләрен, мәдәниятләрен саклап калуга һәм үстерүгә юнәлдерелгән проектларны тормышка ашыру өчен грант отты. Димәк, балаларның туган телне өйрәнү өчен мөмкинлекләре күбрәк булачак. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.